Alhamdulillah Rabbil Alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulih Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den soradı. Allah karşında en zor günahlarının birisi nindi dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Allah Teala seni şu dünyaya barlıkka getirүүnə qaramasdan аңа теңдәшлек кылу dedi. Yani Allah bilen bir rəttən бүтән ilahlarga da табыну, ibadət кылу. Bu hadis Buxari һәм Müslim җыентыгында килә. Һәм bu hadis безгә бик зур файдаларны бирә. Һәм аның берсе сахабаларның гыйлемгә омтылу, аларның беләсе килә. Аллаһның иң ачуын чыгара торган, иң яратмаган гынахлар, гамәлләрнең ни ул дип. Һәм монда да Абдулла ибн Мас'уд сорый Пәйгамбәрдән иң зур, иң яратмаган гынахның ни дип. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ул ди Аллаһка тиңдәшлек кылу, ягъни ширк кылу. Без мусламаннар бит инде Аллаһ субхана ва тааля бер үзенә генә аны бер илаһ итеп алып гыйбадат кылырга тиешбез. Һәм берәр кеше инде Аллаһ белән бер рәттән бүтән илаһларга да гыйбадат кыла икән, шушы тиңдәшлек кылу ул ширк була инде. Ул гарәп телендә ширк дип атала, татар телендә инде тиңдәшлек кылу инде. Ягъни тигезлисен Аллаһ белән бүтән илаһны бер дәрәҗәгә. Һәм бу Аллаһның иң яратма, иң сөймәгән гынахларының берсе. Һәм Аллаһ Тәала Куръанда да әйтә: "Инналлаһа ла яғфиру ан юшрака бих ва яғфиру ма дуна залика лиман яша." Аллаһ Тәала теләсә ди бүтән гынахларны кичерә ди, әмма ләкин ширкны, Аллаһка тиңдәшлек кылуны кичерми ди. Бу безне куркыта, шушы гыйлемне өйрәнү, ул таухид гыйлеме, ягъни бер Аллаһлык, бер Аллаһның хакларын өйрәнү. Шушы иң зур гынахка төшмәсен өчен безне, үзебезне халакәткә юлыкмас өчен безне шушы таухид гыйлемен өйрәнергә тиешбез. Безнең сүзләребезгә, гамәлләребезгә шушы ширк гамәлләре керми микән? Безнең гыйбадәтләребез ихластан гына Аллаһ Тәгаләгә юнәлтелгән микән? Яки инде бүтән төрле илаһлар белән дә тиңдәшлибез микән? Аллаһ субхана ва тааля шуңа күрә бу хадис безгә этәрә, шушы сахабаларның һиммасын күреп, ничәгә омтылганнар, сораганнар, нинди зур гынахлар, һәм шуны белеп, гамәл кылып яшәгәннәр. Һәм безгә дә бу тәргиш булып тора, шушы гыйлем алырга, шушы таухид гыйлеменә омтылырга, белергә, нинди зур гынахлар бар. Шушы зур гынахлар безнең шушы зур гынахларны без кылмыйбыз микән, гамәл кылмыйбыз микән? Шушы зур гынахлар белән шуннан сакланыр өчен бу хадис безгә бер этәргеч булып тора. Тагын да тырышыбрак өйрәнергә, Аллаһ Тәгалә тыйган гамәлләрне белергә. Һәм инде белгәчтән инде гамәл кылырга. Чөнки барлык пәйгамбәрләр дә шушы бер максат белән генә килде. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَيَجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Һәр бер кавемгә дә без пәйгамбәрләр җибәрдек ди, бары тик бер максат белән генә Аллаһка гыйбадат кылыгыз һәм бүтән илаһлардан ерак булыгыз дип әйтер өчен, чакырыр өчен инде. Һәм барлык пәйгамбәрләр, барлык китапларда шушы бер максат белән генә инде. Ул да булса Аллаһ Тәгаләне күтәрү, улыклау, аның бер үзенә генә гыйбадат кылу өчен. Шуңа күрә без һәр вакыт, һәр көн диек өйрәнергә тиешбез. Бу Аллаһның хакларын иң зур инде чыганак булып тора ул Куръан-ы Кәрим. Чөнки Ибн аль-Кайим рахимахулла әйтә, Куръан башыннан алып ахырына хәле ул таухид ди. Ягъни Аллаһны бер итү, бер илаһ итеп тану һәм инде ширктан тыю. Шуңа күрә бу күп итеп Куръан укып, аның тәфсирләрен укып, фикерләп без өйрәнергә тиешбез. Шушы таухид мәсьәләләрен, Аллаһ хакын бузмыйбыз микән? Калбыбызга шушы иң куркыныч булган рия керми микән? Һәм Аллаһ субхана ва тааля безгә тауфик бирсен, шушы ширк гамәленнән ерак булырга,
Аллаһ белән бер рәттән бүтән бер илаһка да гыйбадәт кылмаска һәм инде үзенең мәңгелек җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.